Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Алсу Нуриева. Исәнмесез? Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Горький клубы бинасын үзгәртеп кору буенча эшләр дәвам итә. Әлмәт, Бөгелмә һәм Лениногорск көрәшчеләре үз осталыкларын күрсәтте. Халыкара балет көне Әлмәттә әлеге матур һәм катлаулы сәнгать төре белән шөгыльләнәләрме? Әлмәт районында шәхси йортта янгында бер ир-ат һәлак булган. Фаҗига 1 ноябрь төнендә Аппак авылында була. Көчле сигнал ишеткән 62 яшьлек йорт хуҗабикәсе янган йорттан авыру ирен чыгарырга тырыша. Көче җитмәгәнлектән тәрәзә аша чыгып күршесен ярдәмгә чакыра. Коткаручылар килгәнче ул янган йорттан тәрәзә аша аңсыз ир-атны алып чыга һәм аны табибларга тапшыра. Тик табибларның тырышлыгына карамастан зыян күрүчене коткарып кала алмыйлар. Янгын мәйданы 79 квадрат метр тәшкил итә. Сәбәбе электр җиһазларын эксплуатацияләү кагыйдәләрен бозу булырга мөмкин ди инспекторлар. Төп темаларга. Әлмәттә Тельман урамындагы элекеге Горький клубы бинасын үзгәртеп кору буенча эшләр дәвам итә. Соңгы елларда күп кенә әлмәтләргә тынгы бирмәгән бу бина өчен ниһаять куллану ысулы табылды. Проект өчен финанслау чыганагы билгеләнгәч, эшләр җайга китте. Тиздән объект яңа яшьләр үзәгенә әвереләчәк. Креатив процесслар фабрикасы булачак бу үзгәртеп курылыш Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миңнеханов ярдәме белән һәм Мәгариф милли проектының Россия эшләре федераль проекты яшьләр өчен төбәк программасы грантына тормышка ашырыла. Төзелеш-монтаж эшләренең бәясе 141,8 миллион сум тәшкил итәчәк. Очень долгожданный наш объект, который мы ждем с нетерпением. На сегодняшний день готовность строительных работ на 75%. На данный момент активно идет закупка оборудования, изготовление мебели под заказ. Очень ждем, когда появится пространство для молодежи, где они будут заниматься и киберспортом, и делать какие-то креативные, интересные вещи. Бинаның үзәге Black Box күп функцияле залы. Бу урында концертлар, корпоратив чаралар, мастер-класслар, тимбилдинглар, тренинглар һәм семинарлар, презентациялар, сөйләшүләр, конференциялар үткәреләчәк. Иҗади лаборатория, заманча җитештерү һәм иҗади продуктлар сату өчен сыйфатлы җиһазлары булган теге остаханәсендә үз эшенә алачак. Шулай ук биредә киберспортчылар өчен 2 бүлмә барлыкка киләчәк. Бу махсус девайслар ярдәмендә виртуаль аренда, шәхси яки команда ярышлары өчен заманча компьютерлар белән җиһазландырылган киңлекләр дигән сүз. Где мы находимся, здесь будет шоурум небольшой. Это шоурум той продукции, которую мы будем изготавливать, как я сказал, вот в той фабрике, да, то есть на 2-м этаже. То есть с того пространства все какие-то ключевые моменты, ключевые вещи, интересные, креативные, будут находиться здесь. Любой желающий может увидеть, пощупать, а возможно и приобрести. Моннан тыш фабрикада мини-типография һәм берничә студия урнашачак. Чүлмәкчелек остаханәсе, театр, тавыш яздыру, хореография, сәнгать түгәрәкләре. Эшләр 75%-ка тәмамланган. Район башлыгы Тимур Ногуманов төзелеш урынында булып башкарылган эш күләме белән танышырга өлгерде. Ул һәр квадрат метрны мөмкин кадәр нәтиҗәлерәк кулланырга кирәклеген ассызыклады. Рәдифә Ногуманова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Исегезгә төшерәбез. Россиядә күчемсез милекләре булган кешеләр һәр ел саен 1 декабрьгә кадәр салым түләргә тиеш. Сентябрьдә милек салымнарын түләү буенча хәбәрнамәләр таратыла башлады. Салым түләүченең шәхси кабинеты кулланучыларына алар электрон рәвештә ясала. Шуңа күрә әлеге сервис кулланучыларына шәхси кабинетларын тикшерергә кирәк. Әгәр дә сез сервиска тоташмагансыз икән, хәбәрләрне почта хезмәте тарафыннан октябрь аенда җиткергән булырга тиеш. Агымдагы елның җәеннән дәүләт хезмәтләре сайтының шәхси кабинетында да хәбәрләр алу мөмкинлеге барлыкка килде. С 1 июля этого года налоговые уведомления и требования об уплате задолженности по налогам можно получить и на портале госуслуг. Для этого нужно соблюсти 2 условия. Быть зарегистрированным на портале госуслуг и направить уведомление о необходимости получения документов от налоговых органов в электронном форме. Бүген бүтән дөнья балет көне. Балет тарихны сөйләмсез чаралар белән җиткерә. Ләкин аның җиңеллегенә һәм нәфислегенә карамастан һәрбер чыгыш биючеләрнең авыр хезмәте бәрабәренә генә мөмкин. Безнең шәһәрдә дә әлеге сәнгать белән бәйле яшьләр бар. Алар турында алдагы сюжетта сөйләрбез.
Лейла Хасанова балет дөньясына 7 яшендә эләгә. Ул сәхнә сәнгатенең бу төрен классиканы күбрәк яратканга сайладым ди. Я с детства мечтала сюда попасть, и благодаря балету я в первый раз стала на пуанты, и мне очень нравится балет. Балет сәнгатен үзләштерү өчен физик сәләт, тотрыклы нерв системасы, ихтыярлы характер, табигый координация булуы мөһим. Бию педагогы әйтүенчә, бу сәнгать барлык балалар өчен түгел һәм кызганычка каршы яшьләр арасында популярлык казанмый. Очень важно, я считаю, сохранить наши традиции, и деткам передать эту культуру нашу, чтобы они не забывали, помнили и могли представить образцы наших шедевров. Балет белән шөгыльләнүче кызлар беләләр, уңышка юл авыр булырга мөмкин, ләкин аны тырышлык һәм түземлек белән үтеп, балетта зур уңышка ирешеп була. Я занимаюсь где-то 2 года профессиональным балетом. Очень его люблю, он мне очень нравится. В дальнейшем я бы очень хотела поступить в балетное училище, чтобы дальше продолжить свою карьеру. Я бы хотела очень сильно равняться на Маю Плесецкую, она очень хорошая, знаменитая балерина. Колабызда Татнефть компаниясе ярдәме белән кабат беспринципное чтение, принципсыз укулар узды. Россия актерлары катнашында уза торган бу кабатланма сәхнә әсәре соңгы елларда тамашачыларның яратып кабул итә торган жанрына әверелде. Нефтче мәдәният сараенда бу юлы тамашачылар Александр Цыпкин һәм Виктория Исакова белән очрашты. Алар башкаруында яңгыраган вакыйгалар күпләрне уйланырга мәҗбүр итте. Спорт яңалыкларына. Смоленск шәһәрендә Юность России дип исемләнгән 5-нче Бөтен Россия көрәш фестивале тәмамланды. Әлмәт спортчылары көчле рух һәм яхшы физик әзерлек күрсәтеп, калабызга 4 алтын медаль белән кайтты. Илебезнең иң көчле көрәшчеләре арасында якташларыбыз Руслан Балтабаев, Ралиф Галиев, Арина Алексеева һәм Евгения Горшкова. Спортчылар Эдуард Гаджиев, Эльмира Нәфисуллина, Данил Корнилов һәм Эдуард Джанвилян җитәкчелегендә шөгыльләнә. Колабызда Әлмәтнең 70 еллыгына багышланган ярышлар узды. Грек-Рим көрәше буенча оештырылган Ачык район беренчелегендә 94 спортчы катнашты. Алар Бөгелмә, Лениногорск һәм Әлмәт данын яклап чыгыш ясады. 70 ел элек Советлар Союзы картасында Әлмәт шәһәре дигән нукта барлыкка килә һәм 1953 елдан башлап нефтчеләр башкаласы үсештә. Шул исәптән спортта да 60 ел элек колабызда беренче балалар спорт мәктәбе, 40 ел элек беренче көрәш залы ачыла. В 1963 году было постановление исполкома городского совета о создании школы, первой школы, куда вошли 2 вида спорта. Это классическая борьба, сейчас она называется греко-римская, и лыжи, спортивные лыжи. За эти годы было подготовлено 11 мастеров спорта Советского Союза, более 20 мастеров спорта Российской Федерации. Нефтчеләр ярдәме белән 4 ел элек Олимпия резервы спорт мәктәбе ремонтлана. Бүген биредә 8 спорт залы эшли. Мне нравится греко-римская борьба, потому что можно постоять за себя, можно... Здесь еще есть очень классные приемы. Сюда можно в любой момент прийти, тут ночью занимаются, сюда приходят. Потом меня это радует, потому что этот вид спорта интересный. Колабыз юбилее уңайыннан келәмдә узган очрашуларда 13 авырлык категориясендә бил алыштылар. Беренчелектә катнашучылар 2011 һәм 2012 елларда туган үсмер егетләр. Һәрберсе көрәшнең матурлыгын һәм файдасын билгеләп уза. Хочу стать олимпийским чемпионом. Хочу стать так же, как Нина Загирович, лучше бороться. Здесь у меня появилось очень много знакомых, лучших друзей. Вот, к примеру, вот Марат, Самат, вот Никита. Мы вместе занимаемся. Иногда я из некоторых их выигрываю, иногда я им проигрываю.
Ярышларда иң нәтиҗәле чыгыш ясаучылар Әлмәтлеләр. Алар 33 медаль яулады. Лина Хәсәншин, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Қалабызның 70 еллыгы һәм халыклар бердәмлеге көненә багышланган ярышлар Әлмәт ат спорт мәктәбендә дә узды. Тизлектә һәм осталыкта понида шөгыльләнүче иң нәни 10 спортчылар көч сынашса, юртаклар категориясендә 15 җайда узышты. Әлмәтнең алтын юбилеена төзелеп кулланышка тапшырылган ат спорты мәктәбе күп еллар дәвамында талантлы җайдаклар тәрбияләгән учреждение. Эшчәнлекнең төп юнәлеше иң тамашалы төрләрнең берсе булган спортка балаларны һәм яшь үсмерләрне җәлеп итү. Мондый ярышлар һичшиксез яңа спортчыларның киләчәк казанышларына йогынты ясый ди ярышны оештыручылар. Моннан тыш, гомер-гомергә халкыбызның горурлыгы һәм тормыш иткәндә иң зур ярдәмчесе булган атларга мәхәббәт һәм хөрмәт тәрбияли. Казанда киләчәк өчен дип исемләнгән 3нче хәрби сәнгать фестивале узды. Ул Киокусинкай буенча көрәш бәйгеләре һәм семинарлардан торды. Ярышта Казан, Әлмәт, Лениногорск, Баулы, Кукмара, Ульяновск шәһәрләреннән 230 кеше катнашты. Сәламәт Татарстан региональ иҗтимагый оешмасы командасын 11 спортчы тәкъдим итте. Каратэ спорт комплексы командасы призлы урыннар алып кайтты. 2 кыз һәм 4 егет икенче булса, Самат Гайнуллин белән Резван Муртазин җиңү яулады. Алда спортчыларны чираттагы имтиханнар, семинар һәм кыш бабай бүләкләренә күрсәткеч көрәшләр көтә. Сәламәт Татарстан, Татарстан төбәк иҗтимагый оешмасының генераль спонсоры Татнефть компаниясе. Бүгінгі шығарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова. Сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.